Jeygi сезонда 14 яшьтән 18 яшькә кадәрге үсмерләр районның хезмәт һәм мәшгульлек үзәге аша вакытлыча эшкә урнаша. Пушкин урамында утыртылган чәчәкләрне тәрбияләү, чүпләрне утау, су сибү, чәчәк утырту белән мәшгуль алар. Бик теләп көтеп алабыз балаларны. Безгә алар уң кул кебек менә кирәк бит. Шулар алар безгә бик ярдәм итәләр. Без аларга бик рәхмәтле. Үзләренә алар эшкә өйрәнүен алып баралар һәм коллективта үзләрен тотырга өйрәнәләр. Акчаларын алып үзләре тотырга өйрәнәләр. Ике яклымында файда. Аларга да файда, безгә дә файда. Елда мәктәп укучылары безнең төзекләндерү оешмасында эшлиләр. Бик әйбәт эшлиләр, Аллага шөкер инде. Менә бүгенге көндә, хәзер бүгенге көндә Акбыенда, Сабантуй җирендә үләннәрне чабу, газоннарны чабу да хезмәт кылалар инде. Монда инде балалар белән эшлибез, мөслимебезне төрле пишмагыннан матурлыйбыз инде, шуңа мөслимебезнең кешеләре дә шушы һәрбер кешенең хезмәтен күрә белеп, һәрбер бөтенебез бергә бердәм булып, саклап, матур итеп яшәүләргә насыйп булсын. Хезмәт хакы укучыларга районның хезмәт һәм мәшгульлек үзәгеннән, районның төзекләндерү һәм яшелләндерү оешмасыннан түләнә. Күмәк эш һәрвакыт нәтиҗәле була диләр. Халык телендә Пушкин урамын мөслимнең бауманы дип юкка гына әйтмиләрдер. Матурлык, төзеклек белән балкыган урамны гөл шүлмәге белән тиңләп булыр иде. Без елда бу эштә эшлибез. Мөслимнең бу чисталыгын, матурлыгын бергәләп сакласак иде. Теге елны беренче тапкыр бу мупиода эшләдем. Теплицада инде миңа бик ошады. Шуңа бу елда килергә булдым инде. Мин зарплатама телефон алырга уйлыйм. Теге елгы зарплатаны инде мин җыеп бардым. Шулар белән, бу елны шуларны бергә кушып телефон алырга телим инде. Мин быел инде икенче ел эшлим, миңа монда бик тә ошый. Безне күп әйбергә өйрәттеләр, чәчәк сатып да беләбез, утырта алабыз да. Җыган акчаларны җыеп барабыз, җыган акчага нәрсә телибез, шуны алабыз. Авыл җирлекләрендә дә укучылардан хезмәт отрядлары оешты. Балалар авылдагы оешма тирәләрендә утыртылган чәчәк агачларга су сибә, чүп утый. Өлкәннәр белән бергә алар юл буйларын чистартуда һәм баганаларны агартуда да катнаша. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.